матур эгер аны күрө билсе күңел күзел, матурлыкны тудырушы кеше деген затынан үзе, кеше булып яратылгач, кеше булып яши белик. Амин дисен ферештелер, дөньяга иненелектелик. Амин дисен ферештелер, дөньяга иненелектелик. Тормыш ямле эгер аны тоя білсе күңел күзел, тормышларның ямен тәмен татушыда кеше үзе, кеше булып яратылгач, кеше булып яши белик. Амин дисен ферештелер, дөньяга иненелектелик. Амин дисен ферештелер, дөньяга иненелектелик. Мәхәббәт бар эгер аны күрә белсә күңел күзел, яратып һәм яратылып яшәүчедә кеше үзе, кеше булып яратылгач, кеше булып яши белик. Амин дисен ферештелер, дөньяга иненелектелик. Амин дисен ферештелер, дөньяга иненелектелик.